«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Бег. Югырю. Бегающий чиновник. Югырыусы түрәләр. Бегающий чиновник. Югырыусы түрәләр. Ульфат Мустафин недоволен количеством бегающих чиновников. Өлфәт Мустафин марафон югыруында катнашасак түрәләрнең әз булуына канәгатьсезлеген белдерде. Ульфат Мустафин недоволен количеством бегающих чиновников. Өлфәт Мустафин марафон югыруында катнашасак түрәләрнең әз булуына канәгатьсезлеген белдерде. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».